Хайырлы кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын дәвам итә. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Бүгенге чыгарылышта. Илме токта хөрмәт билгесе, кеше кадере исән чакта беленсен. Мәктәпкә дәшә кыңгырау. Быел 184 бала тәүге мәртәбә мәктәп бусагасын атлады. Гомернең һәр минуты кадерле. Тормыш тамчысы террорга киртә булсын. Хәзер булган вакыйгалар турында тулырак. Авыл хуҗалыгы формированиеларында кыр эшләре дәвам итә. Район буенча бөртекләрне җыю эшләре дә төгәлләнеп килә. Рапс һәм карабудай культурасын үстергән хуҗалыклар аларны да җыюга кереште. Бер үк вакытта хуҗалыкларда көзге чәчү эшләре дә алып барыла. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча урып җыю эшләре бүгенге көнгә барлык мәйданның 76%-ында төгәлләнгән. Безнең бүгенге көндә 39 мең гектарда урып җыю эшләре төгәлләнде. Бу инде барлык мәйданның 76% дигән сүз инде. Уртача инде безнең гектар береме бүгенге көндә 25 центнер тәшкил итә бөртекләр культурасында инде. Хәзер инде 10 көн эчендә бетерделәр дип торабыз бөртекләр культурасын инде. Аграрийлар арасында урып җыю эшләрен төгәлләүче хуҗалыклар да бар. Ул Исламов фермер хуҗалыгы. Хуҗалык җитәкчесе Илгиз Исламов яңа уңыштан пешерелгән беренче икмәкне район башлыгы Альберт Хуҗинга алып килде. Вакытында чәчтек, иртә чәчтек тә, аннан соң инде менә бу кыраулар булганда, кыраулар бик эләктермәде, но әзме күп зыяны булгандыр. Шуңа күрә безнең ипиләр тиз җитеште. Кеше азимайга керешкәнче, без уже керешкәнек язгы бодайга. Мин үзем менә бу елгы результат белән доволен. Теге күбрәк алсам, ишәрә хәтрәк булайын ул, но булганнан шөкер дисең дә, киләсе елга әзерләнәбез һәм киләсе ел уңышка. Район башлыгы Альберт Хуҗин исламфларны беренче булып урып җыю эшләрен төгәлләүләре белән тәбрик итте. Тырыш хезмәтләре өчен район башлыгының Күмәч 2024 номинациясында җиңүче дипломын тапшырды. Без инде алдын беренче районнар булып башлаган керешкән уборкага инде бәхетебез бар дип әйтик инде. Агрофирмаларның техник яктан көчләре бик әйбәт, шуңа күрә бу менә зур яңгырлар килгәнче без инде уҗымнарны бөтенсен җыеп алдык. Югалтулар булды инде урожай кимәде башланганда караганда, но шулай да инде хәзер булган җыеп алырга кирәк. Хәзер чәчү бара, көзгә чәчү. Без инде уйлыйбыз бер атна эчендә чәчүләрне дә тәмамларбыз дип. Намус агрофирмасы бөртеклеләр җыю белән бергә татлы тамыр алуны да башлап җибәрде. Агрофирма районда шикәр чөгендере үстерүче бердәнбер хуҗалык. Һава торышының да бу көннәрдә коры һәм кояшлы торуы татлы тамыр җыю өчен уңышлы дәвам итәргә тулы мөмкинлек бирә. Шикәр чөгендере безнең агрофирмада, то есть Намус агрофирмасында 2113 гектарда чәчелде. Хәзер вакытта шуны уборкасы башланды. Казыйбыз 21 августның. Хәзер вакытта алынган 500 гектар, 1600 гектар аласы бар әле. Гектар биреме 320 центнер. Уртача бара. Көн дәвамында заводка 40-50 машина озатыла. Һәр бер машинага 25-27 тонна татлы тамыр төялә. Бүгенге көндә һәр гектардан 320-430 центнер уңыш җыя намуслылар. Механизаторлар бер сменада эшлиләр. Эш көне иртәнге 6-да башланып, кичке 6-га кадәр дәвам итә. Бүген агрофирманың уңган егетләре киләсе ел уңышына нигез салу белән дә шөгыльләнәләр. Агрофирмада көзге чәчү эшләре дә төгәлләнеп килә. Фәридә Гаенкинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мәктәпләрдә һәр бала көтеп алган кызыклы вакыйгаларга бай булган яңа уку елы башланды. 2 сентябрьдә барлык мәктәпләрдә белем бәйрәмнәре гөрләде. 11 сыйныфка быел барлыгы 76 укучы килде. Район үзәгендәге белем бәйрәмнәре Мөслим урта мәктәбендә башланып китте. Тантаналы чараларда район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты. Менә если сез тормышта саран дип әйтәләр икән сиңа, эй, бу саран дип әйме? Бу әйбәт качество. Но только саран булырга кирәк белемгә. Мин күбрәк белем алырга тиеш, күбрәк белем бирегез миңа дип. Шулай бит инде. Син ялкау дип әйтәләр икән, ялкау булырга кирәк. Но ялкау булырга кирәк нәрсәгә? Ялкау булырга кирәк начарлык эшләр, начар эшләргә. Ниндидер кирәк мәчергә баруларга, анда ялкау булырга кирәк. Укырга калганда, белем алырга киргәндә, аны күп иттереп саранлык белән җыеп алырга кирәк. 2 сентябрь көнне 184 бала тәүге кат мәктәп бусагасын атлап керде. Шуларның 40-ы Мөслим урта мәктәбен сайлаган. Бүген минем икенче малаем укырга керде. Беренчесе 3нче класска керде. Ни өчен Тукай мәктәбен сайлаганда әйтим әле. Быел шундый үзенчәлекле ел. Быел без форманы алмаштырдык.
Шундый матур төс, яшел төс инде ул ничек дип әйтелә теге мөселманнар төсе. Кабдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә быел яңа сыйныф энергокласс тупланды. Онда укучылар физика, математика, сызым һәм электроэнергетика өлкәсендә эшне оештыру нигезләрен тирәнтен өйрәнәчәкләр. Әлмәт электр шелтәрләре директоры Сергей Огурцов укучылар өчен бүләкләр һәм оешманың күкрәк билгеләрен тапшырды. Бу уку елын без 503 бала белән башлап җибәрәбез. 1нче класска 42 бала килде. Шулай 10нчы класска бик күп укучылар килде. Алар 28. Һәм инде мәктәбебезнең яңалыгы без бу уку елыннан Әлмәт электр шелтәре җәмгыяте белән килешү төзеп, бергә хезмәттәшлек итә башлыйбыз. Мөслим лицейында яңа уку елында 57 бала 1нче сыйныф ишекләрен ачты. Нәни егет кызларны тәүге укытучылары Әлфия Каржавкина һәм Резида Моратова кабул итеп алды. Быел лицейда 8нче сыйныф укучылары Казан Милли тикшеренү технология университеты белән төзелгән килешү нигезендә Промхимтех сыйныфында белем алачак. Әлеге сыйныфның өстенлекле ягы булачак һөнәрне бүгеннән үк сайлау мөмкинлеге. Яңа уку еллары креатив, иҗади, мавыктыргыч булса иде. Иң мөһиме, сау-сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз. Кадерле балалар, укытучыларыгызның кадерен белеп, аларның һәр әйткән сүзләренә колак салып, кулга кул тотынышып, бергә атлагыз. Мөслим гимназиясына яңа уку елына 48 бала 1нче сыйныфка укырга килде. Аларны 1нче укытучылары Зөлфия Галимарданова, Гөлчәчәк Исмәгыйлова һәм Рәсимә Пискунова кабул итеп алды. Быел уку елында гимназияда инде укучы 1нче сыйныфка укырга килде. Үзебездә 3 класс итеп ачтык. Һәм инде 11нче сыйныфта 24 укучы. Киләсе уку елында уңышлары буенча, җиңүләре буенча узган уку елыннан да ким булмас дип ышанып каласы килә. Бер внугым бара 11нче класска, инде иң төпчеге 5нчесе, анысы бара 2нче класска. Менә буларга шундый бәхет, буларга саулык, сәламәтлек телим, исән-имин генә егыларын тапшырсыннар, исән-имин генә укысыннар. Әтиәниләренә терәк булып, әтиәниләре белән бергәләп шунда яшәргә. Бәйрәмдә гимназияның кичәге укучылары, бүгенге студентлары да катнашты. Алар белем бәйрәмендә үзләренең мәктәп елларын искә алдылар. Без теге елны мәктәпне бетердек, ләкин мәктәпне сагындырта икән. Шуңа менә 1 сентябрь бәйрәменә килдек. Безнең үзебезнең дусларыбызны котларга, аларга уңышлар телим. Әйбәт кенә итеп укырга һәм мәктәпне бетерергә. Бүген инде без белем бәйрәменә укучы буларак түгел, студент буларак килдек. Күңелдә әлбәттә моңсу хисләр дә бар, чөнки үзебезнең мәктәбебезгә без һәрвакыт сагынып кайтачакбыз. Барлык укучыларга уңышлар телим. Гимназияда 2нче ел химия, биология профиле эшләп килә. Медицина сыйныфында быел барлыгы 24 укучы белем үзләштерәчәк. Яңа уку елында физика, математика сыйныфы ачылачак. Мөслим политехника техникумында быел 1нче курска 65 укучы килгән. Бәйрәм бүләкләү мизгелләре белән башланды. Көзге чәчү чорында куйган тырыш хезмәтләре өчен техникум студентлары Самат Солтанов, Илшат Солтанов, Айзат Зайнетдиновка Агромастер җитештерү компаниясеннән кыйммәтле пакетлар тапшырылды. Техникумның 3нче курс студенты Денис Пестриков Август Мөслим агрофирмасыннан кыйммәтле конвертлар бүләкләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Район үзәгендәге мәктәпләрдә иминлек кагыйдәләре турында беләсеңме исем астында тематик очрашулар үткәрелде. Аларда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә башлангыч сыйныф укучылары район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина белән очрашты. Лилия активны укучыларга юл йөрү кагыйдәләре турында мәгълүмат бирде. Мин инде барлык әтиәниләргә әйтәсе килгән фикерем, сак булсалар иде, тизлекне сакласалар иде, юл йөрү кагыйдәләрендә сакласалар иде, һәм иң мөһиме, телефоннарда күп утырмыйча, укуга күбрәк вакыт сарыф итсәләр иде. Мәктәбебездә юл йөрү кагыйдәләренә кагылган класс сәгатьләре, җыелышлар даими үткәреп торыла. Без инде даи хезмәткәрләрен дә чакырабыз. Алар да үз сүзләрен һәрвакыт җиткерәләр. Әтиәниләр җыелышларында да инде кат-кат бу турыда сөйлибез. Мәктәп ашханасында әзерләнгән ризыкларның файдалы булуы, тәмәке, вейп кебек начар гадәтләрнең сәламәтлеккә зур зыян салуы хакында, самокат, велосипед кебек транспорт чараларында бары тик махсус каралган юлларда гына йөрү кирәклеге турында да укучылар йотлыгып тыңлады. Мин велосипедта йөрүгә яратам, но мин зур юллар кырында йөрмим.
Мин әбиләр кырында гына идем. Мин юл йөрү кагыйдәләрен беләм, укытучылар да өйрәтте, әниләр дә. Самокатта мин юл кырыйннан, безнең урамда тротуар юк, шуңа мин обочинага чыгам да шуннан гына барам. Я знаю правила дорожного движения, что на пешеходе нужно посмотреть налево-направо, а потом, когда в середину, опять налево, потом пойти куда тебе надо. Яңа уку елы башланган чорда иминлек мәсьәләсе һәр вакыт актуаль булып кала. Мондый очрашулар алга таба да дәвам итәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Соңгы елларда Әфган сугышы ветераннары яшәгән йортларга истәлек илмә такталары кую матур гадәткә әйләнде. Метре авылында 3 Әфган сугышы ветераны яши. Хайбрахманов Нияз Рақип улы Әфган җиренә кергән иң беренче һәм өлкән ветераннарның берсе. Республика көнендә ул яшәгән йортка илмә такта кую чарасы узды. Метрейлеләр шушы истәлекле чараның шаһитләре булдылар. Тулырак Фәридә Гайнетдинова репортажында. Материя авылының коммунизм урамында яшәүчеләр бу көнне иртәдән үк урамдагы җанлылыкка игътибар итте. Нәкъ менә бу көнне Нияз абый яңадан яшьлегенә таулы һәм чокырлы Әфган юлларына кайтып килде. Үзенең хезмәттәшләре белән очрашты. Алар барсы да бирегә аның шатлыгын һәм аңа булган хөрмәтләүне уртаклашырга килгән иде. Нияз служак безне чакырды, шундый мероприятие, килегез дип, возможность булса, менә без җыелып килдек инде. Булай сөйләшеп торабыз. Минем килгәләгән бар, без килгәнән инде беренче ел тамамланды. Ниязны. Без майский призыв, ул ноябрьский көзгә призыв. Ну, ел ярым бергә ниттек инде. Служить дип. Афганга бергә кирдек, анда йөрдек. Нияз Хайбрахманов тумышы белән дә гомере буе яшәгән урыны белән дә Метре авылы егете. Шушы авылда Миңне Мәрзия һәм Рәкыйп Хайбрахмановлар гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга килә ул. Солдат тормышын Үзбәкстан Республикасының Фергана шәһәрендәге хәрби десантчылар частендә башлап җибәрә. Әфганстан Республикасында хәрби бәрелешләр башлангач, аларның частен бик тиз арада Әфганстанның Баграм шәһәренә күчерәләр. Без сезнең белән горурланабыз, килгәнегезгә бик зур рәхмәт. Сез инде безгә һәр вакыт үрнәк күрсәтәсез. Сез һәр вакыт үрнәк күрсәтәсез нәрсәгез белән, дуслыгыгыз, бердәмлегегез белән. Менә безнең республикада без шуны бүген кабат-кабат әйтеп киттек. Дингә карамастан, телгә карамастан, националистка карамастан, без монда бердәмлегебез, бергә булган тарихыбыз белән горурланабыз дип. Шараны районның иҗтимагый рәисе Ришат Солтанов һәм музей хезмәткәре Раул Тимкин кызыклы да, излекле дә итеп алып бардылар. Локаль сугыш ветераннарының район иҗтимагый советы рәисе Данил Госманов та ветеран афганчага тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Нияз Рәкыйпович, сиңа киләчәктә дә гаиләгездә матур, изге, ныклы гаилә терәге, кызларыгызның, яхшы кияүләрегезнең куанычында яшәп, оныкларыгызның мәрхәмәтен күреп, игътибарын күреп, киләчәктә дә шулай яшәргә ястым иде. Бәйрәм чарасы берсеннән-берсе матур котлау һәм тәбрикләү сүзләре белән дәвам итте. Метре авыл җирлеге башлыгы Илдус Шамгынов та, Метре авылы аксакалы Мәгариф ветераны Мирзанур ага Галимов та кызыклы да, матур да теләкләрен белдерделәр. Ветеранның гаиләсе дә күрсәтелгән хөрмәтләүләр өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Рәхмәт инде безне зурлап килгәнегез өчен. Хакимият башлыгыннан алып, бөтен авыл халкы, туган тумашалар җыелды безне хөрмәтләп. Рәхмәт инде. Бу зур тантананы безнең семьяда үткәргәнегез өчен горурланабыз. Нияз аңа лаек. Бик зур рәхмәт сезгә, сау-сәламәт булып, бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, безгә кирәк булып, озын-озак бергә яшәргә язсын. Ниһаять истәлек токтасы япмасын ашарга вакыт җитте. Әлеге тантаналы вазифаны район башлыгы Альберт Хуҗин, Данил Госманов һәм Нияз абый Хайбрахманов үзе башкардылар. Менә шундый үрнәк гаилә башлыгы, ярдәмчел һәм киң күңелле Әфган сугышы ветераны ул Нияз Хайбрахманов. Сугыш утларын күрсә дә, күңеле тупасламаган, һәркемгә елмаеп эндәшүче, һәркемгә аллап сәлам бирүче хөрмәтле ветеран булып, әле озак еллар яшәргә насыйп булсын. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Татарстан Республикасы көне уңайынан Сабантуй майданында бәйрәм концерты да оештырылды. Татарстанның от казанган һәм халык артисты Гүзәл Уразова мөслимләрне һәм кайткан кунакларны дәртле җырлары белән сөендерде. Чарада бер төркем райондашларыбыз хөрмәтләнде. Бәйрәмне Гүзәл Уразова белән бергә мөслим үзешчәннәре Гүзәл Галиева, Илфира Зайниевның дәртле җырлары, Тукай бизәкләре бию ансамбленең мотор биюләре дә бизәде. 8 сентябрь бердәм сайлау көне. Дәүләт Советына сайлау көне алдыннан біз сайлау участокларын барлап чыктык. Тулырак алдагы материалда. Мөслим районда 30 сайлау участогы бар, район буенча 14950 сайлаучы теркәлгән. Бу көнне 100 депутат сайланырга тиеш. 400-га якын кандидат теркәлгән. Шушы кандидатлар арасыннан безгә инде 100 депутатны сайлап алырга кирәк. Һәм шушы 100 депутатның 50-се сайлана инде партиялар исемлеге буенча. Калган 50-се бу одномандатный округлар буенча сайлана торган була инде. Безнең 2 бюллетень була, бер бюллетеньдә партиялар исемлеген сайлыйбыз, икенчесендә шәхси кешеләр. Анда инде төрле партиялардан тоже тәкъдим ителәләр алар. Гомумән алганда безнең Мөслим районы буенча 30 участок эшләячәк. Булар барысы да инде безнең сайлау комиссия әгъзалары белән тәэмин ителгәннәр. Аларның барысында да инде үзәк сайлау комиссиясе тарафыннан укулар оештырылды. Һәм кирәкле җиһазлар белән җиһазландылар. Бюллетеньнәр кайтты. Сайлау участокларында гадәттә көннең беренче өлешендә күпләп өлкән буын вәкилләре килә. Алар бәйрәмгә килгән кебек иң матур һәм пөхтә киемнәрен киеп, елмаеп килеп керәләр. Шул рәвешле безгә дә күтәренке кәеф бүләк итәләр ди сайлау участогы кызлары. 1985 сайлау участогында 1169 сайлаучылар белән кирип китәбез инде без сайлауга. Шуның 13-е беренче тапкыр сайлаучылар, без инде аларны көтеп калабыз. Инде гадәттәгечә беренче килгән сайлаучыларга безнең истәлекле бүләкләр тапшырабыз. Аларга инде чәй өстәләр әзерләп көтеп торабыз. 1987 сайлау участогы бу лицей базасында урнашкан. Безнең бу көндә сайлау участогында 1153 кеше. Шуңа күрә иртән килгән беренче сайлаучыларга әз генә бүләкләр әзерләдек. Мөслимдә 5 сайлау участогы эшләячәк. Аларда 6000-нән артык сайлаучы бар. Барлык участоклар сайлау комиссиясе әгъзалары белән тәэмин ителгән, көчәйтелгән режимда металлы детекторлар эшләячәк, полиция хезмәткәрләре кизү торачак. Гаилә белән сайлауларга акциясына кушылучыларны кыйммәтле бүләкләр көтә. Дәүләт Советына депутатлар сайлау белән берлектә безнең инде җирле үзидарә депутатлары да сайланырга мөмкин. Шуңа да безнең Мөслим үзәге буенча бер вакант урын бар депутатлар арасында. Аңа да инде безнең сайлау оештырыла торган була. Шуңа үзебезнең Мөслим муниципаль районында да бер депутат сайлый торган булачакбыз. Быелгы сайлауда да халык активлык күрсәтсен иде. Сайлау көне ул киләчәк өчен тавыш бирү көне. Барыгызны да сайлауларда көтеп калабыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 3 сентябрь терроризмга каршы көрәштә бердәмлек көне. Бу көнне без бер гаепсезгә гомерләре өзелгән террор акытлары корбаннарын искә алабыз. Бердәмлек көне Бислан шәһәрендә булган трагик вакыйгалар белән бәйле. Бу көнне илнең һәр төбәгендә төрле чаралар һәм акциялар уза. Мөслимләр дә бу чарадан читтә калмыйлар. Бүтін Россия буйлап узучы тормыш тамчысы акциясына мөслимләр дә кушылды. Чарада район җитәкчелеге, район үзәгендәге мәктәп укучылары катнашты. Акция чарасы Беслан фаҗигасында һәлак булганнарны 1 минутлык тынлык белән искә алу белән башланып китте. Район башлыгы Азат Ахмаджанов әлеге көннең бик әһәмиятле булуын билгеләп үтте. Район башлыгы ярдәмчесе Наил Бәдретдинов та укучыларны игътибарлы һәм сак булырга чакырды. Район иҗтимагый советы рәисе Рушад Султанов укучыларга террорчылык акытларының куркыныч һәм кешелек дөньясы өчен афәт алып килүе хакында сөйләде. Дөньяда террор оештыручылар бар. Илләргә басып торучыны оештыручылар бар. Һәм инде тәртипсезлек эшләргә сәләтле кешеләр бар. Наил абыйгызның сүзләренә кушылып, бүген безнең җыелуыбызның максаты безнең арада Мөслим җирлегендә бер генә террорчы да тәрбияләнергә тиеш түгел. Укучылар да бу көнне мөһим булуын һәм бөтен Россия буйлап узучы акциядә теләп катнашуларын билгеләп үттеләр. Кешеләрне терроризм вакытында ничек җәрәпләнеп, ничек аларга авыр иде. Без аларны барыбыз да инде күңелдә тотабыз, барыбыз да
иске алабыз. Бір тамшы су деген акцияға жиылдық. Бүгін шешеклерге су сепкенде менің тілеклерім тезірек дүниядағы суғышлар бітсін еді. Барлық балалар исен сау, шат көңілі болсындар еді. Һәм бүтән менә мондай террористский актлар кабатланмасын. Бүгінгі акцияда катнашып, мен бұл бүтін терактлар бітсен үшін, ел тынычлансын үшін теләгем. Тантаналы эштән соң шарада катнашучылар сквер мәйданында утыртылган чәчәкләргә учлары белән су сиптеләр. Бу мизгелдә һәркем илләребезнең тыныч, көннәребезнең аяз булуын теләде. Фәрдә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Район мөхтәсибәте һәр ай сайын имамнар белән киңәшмә үткәрә. Киңәшмәләр төрле авылларның мәчетләрендә уза. Шундый киңәшмәнең чираттагысы Мөслимнең Җәмигъ мәчетендә үткәрелде. Киңәшмә барышында мөхтәсибәт җитәкчелеге алда торган бурычлар һәм эшләр хакында сөйләде. Имамнарның эшчәнлеге хакында да чыгышлар тыңланды. Безнең мәчетләребездә инде хәзер укулар башланачак, Алла теләсә. Укуларның тәртипләре турында, кемнәр ничә укыта, нинди дәресләр була. Гышр айы без инде үзебезнең алган, җыйган малларыбызны, үстергән малларыбызны, мөлкәтләребезне бирә торган, булдырылганча инде мескен факирларны кайгырта торган ай булып тора. Киңәшмәдә катнашучы имамнар һәр чыгышны игътибар белән тыңладылар. Үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар да алдылар. Дин юлында дин белгечләре белән очрашу нинди дә булса уңгай нәтиҗә бирә. Шулай бит үзебездә аңлашылмаган нинди дә булса җитешсез җирләрне төзәтәбез. Һәм инде үзебезгә кирәкле булган эшләрне төзәтеп, үзебезгә инде җинап дигәндә белеп китәргә инде бик уңгайлы очрашу. Киңәшле эш таркалмас ди халык мәкале. Имамнарыбыз да әлеге әйтемгә тугры калып, һәр эшне киңәшләшеп һәм аңлашып башкара. Һәр вакыт дин юлында башкарылучы эшләр шулай уртага салып сөйләшенә. Фикерләр һәм максатлар бер булганда, башкарылган эшнең нәтиҗәсе дә уңай була. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулары, мин Лилия Шәймиева сезнең белән саубуллашып торам. Реклама блогыннан соң сезне тапшыруларыбыз көтә.